MTV. Жыршылар Нұрислам һәм Илтиде Ғысманованы нәрсә берләштерә ала? Әлбәттә, Татмус ТВ каналы һәм тәмле күреш тапшыруы. Тәмле балық, күркә запекантасы һәм оригиналь қоймак рецептын белергә теләсәгез, шимбә көндезге сәгать 11-дә Татмус ТВ каналында тәмле күреш карагыз. MTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сыры, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңны сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.